Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген 22 июльгә туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Югары уку йортларында бүген урак исте. Студент булырга теләүчеләр үзләренә уку урын эзләү белән мәшгуль. Кабул итү комиссияләренең эшендә нинди үзгәрешләр бар? Яшьләр кайсы белгечлекләрне аеруча үз итә? Бюджет урыннары кайсы белгечлекләргә арта? Әлеге һәм башка сорауларга җавап табу өчен без бүген студияга Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара булганышлар институты директоры Рәдиф Рифкат улы Җамалетдиновны чакырдык. Хәерле көн, Рәдиф әфәнде. Хәерле көн. Теге җырдагыча әйләнәдә килә язлар, әйләнәдә килә җәйләр дигән, менә тагын килеп җитте кабул итү чоралары. Сездә менә нинди үзгәрешләр бар? Без бит хәзер үзгәрешләр белән генә яшәргә өйрәнгән. Кем туды исә тагын үзгәреш булды дип яшәргә Бер өйрәнгән. яктан караганда үзгәрешләр дә бар кебек, икенче яктан инде без гадәти форматта эшлибез. 20 июньдә һәр елдагыша кабул итү кампаниясе башланып китте. Бүгенге көндә инде нәкъ уртасы дип әйтергә мөмкин әлеге кампанияның, чөнки хәзер инде документлар кабул итү төгәлләнеп килә. Алга таба инде конкурс процедуралары аша үтәргә тиеш була безнең абитуриентларыбыз. Яңалыклар нигездә безнең абитуриентларга турыдан-туры кагылатылган аның ул берәү. Элек без балаларны берничә дулкында, берничә этапта университетка кабул итә идек. Приказлар турында сүз бара. Башта беренче дулкында без беренче этапта приказларны чыгара идек, аннан соң тагын берничә көннән тагын икенче этаптагы приказларыбыз чыга иде. Быел алай түгел. Быел бары тик бер генә приказ белән без студентларыбызны инде университетка кабул итәчәкбез. Әлбәттә, бу төп контингент турында сүз бара. Безнең беренче булып олимпиада җиңүчеләр, шулай ук сәламәтлеге буенча чикләнгән балалар кабул ителә. Төп контингент инде ул менә шушы бер генә мәртәбә, бер генә этап белән университетка кабул ителәчәк. Шуңа күрә мин инде форсаттан файдаланып әтәйендәргә һәм абитуриентларыбызга мөрәҗәгать итәсем килә. Узган елда кабул ителгән студентлар белән алар аралашалар, әтәйеннәр белән аралашалар. Шуңа күрә ялгыш юлдан китмәсәгез иде. Тиешле регламент буенча күрсәтелгән срокларда документларыгызның оригиналларын, аттестатларыгызны китерсәгез иде университетка, һәм инде университетка теге яки бу белгечлеккә кабул итү өчен рөхсәт гаризасын шулай көз вакытында тапшырырга кирәк. Димәк, бу моңарчы булган теге вузлар арасында йөгереп йөрү вакытын кыскарта дигән сүз инде. Чөнки андый мөмкинлек күбрәк биреләдер кешеләргә вузлар арасында. Шулай дөрес әйтәсез. Чынлап та әле бүгенге көндә күппетер менә мондый сайлап алу мөмкинлеге булып калды. Һәр бала теге яки бу уку йортында 5 белгечлеккә документын тапшыра ала. Һәм аның белгечлекне сайлап алу мөмкинлеге бар. Ләкин сез бик дөрес әйтәсез, менә бу бер мәртәбә генә университетка кабул итү приказлары чыгару, ул күпмедер күләмдә балаларның мөмкинлекләрен чикли. Икенче яктан, безнең зур балалар белән укырга керүче балаларга һәм башка төбәкләрдән килгән кешеләргә бу инде шактый күләмдә уңайлылык тудыра дип саныйбыз без. Эшләп карыйк. Аннан соң инде тагын яңадан тормыш күрсәтер, нәтиҗәләрен турында сөйләшербез яңадан. Төбәкләрдән дип әйттегез сез. Төбәкләрдә күп очракта Казан безгә укытучылар җибәрсен иде. Казан бигрәк тә татар телле белгечләр турында сүз бара, укытучылар турында сүз барган. Менә ул система безнең кереп барамы тормышка? Төбәкләрдән безгә теге анымыз целевик дип әйтәбез инде, махсус җибәрелгән студентлар системасы. Безнең республика менә бу яктан аеруча нәтиҗәле эшли. Быел 2022 елда республикабыз президенты Рөстәм Нургалиевичнең карары нигезендә без әлегә хәтле үзебезнең республика буенча өчен генә әзерләгән 2 һәм күп телле мәктәпләр өчен әзерли торган кадрларыбыз программасына мөмкинлек бирелде кереп китәргә башка төбәкләрдән килгән балаларга да. Ягъни без элек теге яки бу районнан килгән юллама белән балаларны кабул итә идек, укытып чыгара идек, һәм яңадан балалар инде шунда кайтып эшлиләр иде. Монда бик үзенчәлекле программа гамәлгә ашырыла бит бүгенге көндә. 18 елда башланып китте. Республика заказ формалаштыра һәм шушы заказ нигезендә без балаларны кабул итәбез, укытып чыгарабыз. Көндезге бүлектә укыган балаларга, менә бу программа буенча укыган балаларга 15 мең күләмендә стипендия түләп киленә. Узган елларда менә бу программага чит төбәкләрдән балаларны кабул итү рөхсәт
рөхсәт ителмәйди. Бу елдан башлап менә мин әйтеп үтүемчә, республикабыз җитәкчелеге карары нигезендә инде чит төбәкләрдән килгән балаларны да кабул итәбез. Ягъни алар да шулай ук юлламалар белән киләләр. Без аларны укырга кабул итәбез. Алар да шулай ук 15 мең күләмендә стипендия алып укыйлар. Һәм инде яңадан аларга кайтып китәргә кирәк булачак үзләренең төбәкләренә. Бу нинди программалар турында сүз бара. Беренчесе математика һәм чит тел дигән программа. Чит телләр программасы бар безнең махсус. Аның беренчесе инглиз теле белгечлеге, икенче белгечлек бирәбез тагын шушы программа кысаларында. Төрек теле буенча я Кытай теле буенча балалар үзләре сайлап алалар. Өченче программабыз музыка һәм инглиз теле дип атала. Дүртенче программабыз рәсем һәм инглиз теле дип атала. Бишенче программабыз ул башлангыч сыйныфлар һәм инглиз теле укытучысы дигән программабыз. Димәк, менә бу программаларга укырга кергән балалар 15 мең күләмендә ай сайын стипендия алалар һәм яңадан инде үз мәктәпләренә кайтып эшләрен дәвам итәргә тиеш булалар. Моннан тыш, әлеге программа кысаларында педагогик киллиятләрен тәмамлаган балалар өчен дә махсус программа булдырылды. Алар өчен уку читтән торып оештырыла һәм инде монда читтән торып укыган очракта стипендия түләнми. Ягъни педагогик киллиятләрен тәмамлаган балаларга шулай ук махсус программа бар. Башлангыч сыйныфлар һәм балалар бакчалары өчен тәрбиячеләр әзерләү программасы бу. Менә сез әйткән программалар буенча сез әйттегез читтән килгән студентларга да кабул итеп әйттегез, абитуриентларга да кабул итеп әйттегез. Урыннар шул ук калдымы, әллә өстәлдеме элеккеге бюджет урыннары менә бу? Безнең тулайым алганда Россия Федерациясы бюджетыннан былтыр 460 урын бирелгән иде, быел 465 һәм тагын республика заказы буенча былтыр 150 урын бирелгән иде, быел 165 урынга заказ алдык. Димәк, әз булса да арткан дигән сүз. 20 урынга артыграк былтыргы белән чагыштырганда. Менә бөтен кешегә кабул итәлгән тагын бер проблема бөтен студентларга да әйтәбез инде безнең соңгы вакытта колакка кергән бакалавриат һәм магистратура бетерелә икән. Ягъни мәсәлән 4 ел уку һәм тагын яңадан 2 ел уку. Бу мәсьәлә сездә ничегрәк тора һәм менә яңа кергән студентларга кагылачакмы бу система? Чынлап та бүгенге көндә Россия күләмендә әлеге мәсьәлә буенча фикер алышулар бара. Беләсезме, бүгенге көндә безнең Россия күләмендәге билем мәгариф турындагы законыбыз нигезендә без бүгенге көндә югары уку йортында бакалаврларда әзерли алабыз, магистрларда әзерли алабыз. Элек без специалистлар дип әйтә идек, белгечләр дә әзерли алабыз. Аспирантура югарылыгында да безнең программаларыбыз бар һәм законда булар барысы да язылган. Ягъни закон менә бу төрле форматтагы билем алуны бүгенге көндә күз алдында тота. Һәм бүгенге көндәге безнең җитәкчеләребез, мәгариф фән өлкәсендәге җитәкчеләребез, федераль югарылыктагы җитәкчеләребез, алар да менә шушындый комментарийлар бирәләр. Ягъни безнең законыбыз моның өчен мөмкинлек бирә. Кайсысына киләчәктә өстенлек бирәләр? Кайсы юнәлештәге белгечләргә күбрәк заказ бирәләр? Анысы буенча әлегә без бер нинди дә күрсәтмәләр алмадык. Ачыклык та юк. Миңа калса, менә безнең институт базасында бүгенге көндә гамәлгә ашырыла торган программаларга ул аерым кагылмас та. Чөнки менә бу күчеш вакытында миңа калса безнең федераль күләмдә шушындый акыллы карар кабул ителгән иде. Педагогик юнәлештәге белгечләр әзерләгәндә, әгәр дә ул 2 профиль буенча укый икән, безнең уку планнары 5 еллык булып калды. Ягъни электә без 5 ел дәвамында әзерләйдек белгечләрне, хәзер дә ул бүгенге көндә дә шулай. Әгәр дә бер генә профиль булса, ул очракта 4 ел укыйлар балалар. Безнең нигездә программаларыбыз барысы да 2 профильле. Шуңа күрә миңа калса яңа норматив документлар кабул ителгән очракта да һәм яңа ниндидер өстенлекле карарлар кабул ителгән очракта да теге яки бу белгечлеккә безгә аерым зур кагылыш булмас дип уйлыйбыз. Рәдиф әфәнде, яшерен батырын түгел, мәктәпләрдә ир-ат укытучылар кимеде, кимегәннән кими бара. Менә бу тенденция сакланамы? Менә аларны ничектер менә бу пропорцияны әзрәк үзгәртү мөмкинлеге бармы? Менә сез уйлаганыгыз бармы бу турыда? Бездә ул мәсьәләне һәр даим күзәтеп торабыз. Беләсезме, без әле менә шушы көннәрдә генә эчке
имтиханны кабул иттек татар теле буенча һәм әлегә хәтле сөенеп йөрибез. Беренчедән, безнең былтыргы белән чагыштырганда укырга кергән теләүчеләребезнең саны нык артты. Безнең татар теле Конкурс артты дип әйтәбез, әйме? татар теле әдәбияты юнәлешенә безнең элек 2,5-3 кеше дәгъва кылган булса бер урынга, быел 4, 5, 6 урынга хәтле дәгъва кылучылар бар. Икенчедән, ул егетләр мәсьәләсе. Безнең менә бу эчке имтиханыбызда 15ләп егетне күрдек без бер көнне имтиханда. Бу 150ләп бала килгән иде имтихан тапшырырга. Шулар Бер дә арасында юк түгел инде ул, әйме? Һәрхәлдә 10% дигән сүз, әйме? Һәм әле без аларның һәр кайсы белән сөйләшеп чыктык. Алар шул дәрәҗәдә әлеге һөнәрне күз алдына китереп һәм киләчәктә үзләрен шушы эштә, шушы вазифада күрәләр. Димәк, безнең өметебез Иншалла шулай була күрсен, шулай була күрсен. Киләчәгебез ышанычлы. Аннан соң менә сез эчке имтихан дип әйттегез. Ул эчке имтиханны сез кертергә мәҗбүрсез инде, чөнки татар теле буенча безнең бердәм дәүләт имтиханы каралмаган. Ләкин менә мин кичә генә Мәскәүнең бер абруйлы бер басмасында бердәм дәүләт имтиханнарына дәүләт ана теледә истәләргә мөмкин, әле истәләшә икән билгеле түгел, мәгълүм. Истәләргә мөмкин дигән язма укып чыктым. Анда тәфсилле итеп язылган һәм ул чыннан да быел көздә мәгариф турындагы закон каралырга мөмкин икән, истәлмәгә кертергә. Моңа сезнең мөнәсәбәтегезне беләсем килә. Чынлап та бүгенге көндә безнең мәгълүматлар буенча да шулай ук Россия парламентына яңа закон проекты кертү алдында һәм әлеге закон кабул ителгән очракта, дөресрәге мәгариф турындагы законга өстәмәләр кертелгән очракта, киләчәктә ана теле буенча бердәм дәүләт имтиханы кертелергә мөмкин. Без инде беләбез, әлегә хәтле безнең республикаларыбызда мондый тәҗрибә булды. Ана теле буенча бердәм республика имтиханнары уздырылып килде һәм теге яки бу төбәктә республикада аның нәтиҗәләре исәпкә алына иде. Бу елдан башлап кызганычка каршы Россия күләмендәге норматив документлар нигезендә инде балалар мондый мөмкинлектән мәхрүм калды. Киләчәктә бу мәсьәләне без дә инде үз чиратыбызда шулай ук төрле даирәләрдә күтәреп килдек. Татар теленнән, ялмаса ана телләреннән бердәм дәүләт имтиханы дигән имтихан кертелә икән. Ул очракта, әлбәттә, бу миңа калса безнең балалар өчен дә, безнең киләчәктә ана телебезне, әдәбиятыбызны саклап калу өчен дә бик зур адым булачак. Әлеге законның якын арада кабул ителүен көтәбез һәм кабатлап әйтәм, бу очракта бөтенләй икенче төрле якын килү күз алдында тотыла. Ана теле буенча бердәм дәүләт имтиханы дигән имтихан кертелергә мөмкин. Ничек сорыйм, чөнки безне бит инде бу бердәм дәүләт имтиханы итеп сайлаган кешеләрне хәзер белән төпләп кенә саный башладык. Менә бер күптән түгел генә телевидениедә сюжетлар күрсәттеләр. Бер бала безнең Балташ районыннан бердәм дәүләт имтиханы биргән, әйме? Адилә. Ул Билгеле исеме дә билгеле. Батырлыкка күптән түгел без аның белән сораштык. Ул документларын безнең институтыбызга тапшырды. Аягы җиңел була күрсен бер үк. Шулай. Ул менә дигән әзерлекле кыз, бик әйбәт әзерләнеп килгән. Аның калган фәннәр буенча да нәтиҗәләре әйбәт кенә. Шуңа күрә инде иншалла киләчәктә менә мондый мисаллар күбрәк булсын һәм инде балаларга югары уку йортына керү өчен мөмкинлекләр кагында артсын иде. Димәк, бит инде алар менә бу истәмә кертелгән очракта Россия буенча дип әйтәбез инде ана теленнән бирелгән имтихан ул саналачак. Ул теге яки бу республикада, регионда гына түгел, ул Россия күләмендә инде менә бүгенге көндә бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәсе ничек итеп без барыбыз да таныйбыз. Ул да шулай танылырга тиеш була. Рус теле, математика һәм башка фәннәр буенча имтиханнарны бөтен Россия күләмендә барлык югары уку йортлары да кабул итә, таный. Бу да нәкъ шушындый статуска ия булырга тиеш була. Тапшыруыбыз башында була дип әйткән идек. Нинди белгечлектәр студентлар арасында, абитуриентлар арасында дип әйтәбез әле студент булганчы ныграк таралган, күбрәк бирәләр. Мин инде нигездә үзебезнең институт турында сөйлим. Сездәге эш югары мәктәп турында сөйлим. Бездә эш югары мәктәп, рус теле һәм мәдәниятләре багланышлар мәктәбе безнең, рус һәм чит ил филологиясе һәм инде әлбәттә безнең Габдулла Тукай исемендәге милли мәдәният һәм мәгариф югары мәктәбе.
Без нигездә рус теле белгечләре әзерлибез, чит телләр буенча белгечләр әзерлибез, ана теле һәм әдәбияты буенча белгечләр әзерлибез, музыка һәм рәсем юнәлештәге белгечлектәр дә бездә әзерләнә. Менә шушы барлык белгечлектәр арасында, әлбәттә, быел беренче урынга чыгып килә рус теле буенча булган белгечлектәребез. Узган елларда ул чит телләр буенча булган белгечлектәр иде, ә быел рус теле буенча. Шулай ук безне тагын шунысы куандыра. Без әле быел гына яңа реклама һәм җәмәгатьчелек белән элемтәләр дигән белгечлек ачып җибәрдек. Бу белгечлеккә шулай ук бик күп документлар кабул ителде. Хәзер инде бу көндә инде килешүләр төзибез һәм түләп укырга теләүчеләр хонда шактый гына. Бу белгечлеккә шулай ук безнең бүгенге көндә бик зур ихтыяҗ бар. Түләп уку әйттегез. Түләп уку мәсьәләсе артуга барамы, әллә шул килеш калдымы быел? Быел безнең федераль югарылыктагы, федераль дәрәҗәдәге җитәкчеләребез, оешмалар карарлары нигезендә түләү узган елгы күләмдә калды. Бер генә тиенгә дә күтәрелмәде, ягъни былтыргы бәяләр сакланды. Менә без күп телле мәктәпләр турында, күп телле мәктәпләргә белгечләр әзерләү турында сөйләштек, сүз кузгаткан идек. Менә ул мәктәпләр күбәйгән чиракта республика күләмендә, чөнки алар хәзер арта баралар, Казаннан башка мәктәпләрдә дә булара. Сез илгерә алачаксызмы һәм аны әзерләү тәртибе ничек сездә? 2018 елда башланып китте әлеге юнәлештәге эшчәнлек һәм ел сайын 125-150 баланы без әлеге программаларга кабул итеп килдек. Кабул итү саны турыдан-туры безнең хөкүмәт заказына бәйле, ягъни безнең республикабызның мәгариф министрлыгы тиешле статистика алып бара һәм ул инде безгә заказны билгели. Әйтик, математика юнәлеше буенча быел 25 укытучыны әзерләсәгез дип әйтәләр безгә. Башка юнәлешләр буенча да нәкъ шулай ук. Һәм без инде шушы белгечлекләргә балаларны кабул итәбез. Бүгенге көндә әлеге проект буенча 600 бала белем ала. Без бер елдан соң инде бу программаларга кабул ителгән балаларны чыгара башлыйбыз. Аларның беренчеләре, беренче 2 елны без 2 телле мәктәпләр өчен әзерли башлаган идек. Ягъни балаларыбыз татар һәм рус телләрендә теге яки бу предметларны укыта алачак. Әйтик, математика һәм информатика, тарих һәм җәмгыять белеме нигездә менә шушындый белгечлектәр иде алар. Хәзер соңгы 2 елда без инде бу рамкаларны киңәйтәбез. Республика заказы нигезендә без хәзер күп телле мәктәпләр өчен белгечләр әзерлибез. Ягъни безнең уку йортын тәмамлаган балаларыбыз киләчәктә, әйтик, математиканы татар телендә, рус телендә һәм инглиз телендә дә укыта алачак. Моннан тыш алар әле инглиз телендә укыта алырлык дәрәҗәгә җитәчәкләр. Инде киләчәктә һичшиксез миңа калса бу эш дәвам итәчәк. Инде әйтеп, Планлыш дип әйтәбезме менә? бу планлыш һәм инде тагын шулай ук мин ассызыклап әйтәсем килә. Әлеге юнәлештәге эшчәнлек безнең республика мәгариф оешмалары өчен генә түгел, безнең республикадан тыш Россиянең башка төбәкләрендә эшләп килүче мәктәпләргә дә әзерләнәчәк. Әлбәттә, инде без телибез менә бу программаларга мөмкин булган кадәр әзерлекле балалар, мөмкин булган кадәр яңадан кайтып эшләргә теләгән балалар килсен иде дибез. Кызганычка каршы, үзебезнең республикада да әлегә аңлап бетермәү бардыр дип уйлыйбыз. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Алга таба да уңышлар насыйп булсын. Эшегездә. Бик зур рәхмәт. Китап безне туганнан башлап соңгы көнебезгә кадәр белем алырга чакыра. Белем истәп яшәргә язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.